Ковид шигенми, йогыш белән ауручылар саны да кимеми, бигрәк тә өлкән яшьтәге кешеләргә сак булырга кирәк. Ковид госпитальләрендә дә хәл җиңел түгел. Республика клиник хастаханәсенең кызыл зонасыннан хәбәрчебез репортажы. Операция бүлмәсеннән ишетелгән газаплы сыкрану авазлары колакларны яра. Монда иң авыр хәлдәге пациентлар, үз аңнарында булучылар үзләре сулый. Ясалма сугыш алдыру аппаратлары да әзерләп куелган. 99 яшьлек әбине дә аппаратка таштырганнар. Янәшәдәге 60 яшьтән өлкәнрәк хатын да бик авыр сулый. Өлкән яшьтәге кешеләрнең байтагы бирегә авыр, яшәү белән үлем арасындагы хәлдә китерелә. Табиблар гомерләрен саклап калу өчен соңгы чиккә кадәр тырыша. За каждого мы очень сильно переживаем. Һәр кемнең сәламәтлеге өчен кулдан килгәннең барысын да эшлибез. Дарулар белән дәвалаудан тыш, ковид белән авыручылар психологик ярдәмгә дә мохтаҗ. Һәр яклап булышабыз, яшәүгә өмет уятабыз. Медицина хезмәткәрләре бик авыр хәлдәге пациентларга аеруча игътибарлы. Аларга психолог табылырга туры килә. Чөнки өметсезлеккә бирелгән авырулар еш очрый. Чираттагы пациент та өлкән яшьтә, аны авылдан китергәннәр. Бөтен гаилә әгъзалары прививка ясаткан, әби өлгерә алмаган, ширләп киткән. Бик авыр булды. Җиткерә дә бу алмадым, тында алмадым. Утырга шаннар әзрәк хәл киреп китте инде. Лечениялары бик әйбәт, системалар алам менә. Уколлар, дарулар казыйлар. Әлфинур Жураева хастаханәдә 2 атнадан артык дәваланган, тиздән чыгарга тиешләр. Әлегә күбрәк ятып торырга, саклану чараларын күрергә киңәш итәләр. Караватта ничек яту турында да инструкцияләр үткәрәләр. Берәр сәгать буена уң һәм сул якта, корсакта яки аркада ятып алыштырып торырга кирәк. Үпкәгә, тын юлларына киеренкелек булмаска тиеш. Жить хочется, прививка да хочется. Откуда ее? Оно по воздуху, что ли, бегает, я не знаю. Ни за что, раз я попался. Рәфкать Шәфиев та хастаханәдә яткан көннәрен томанлыгына хәтерли. Аңа 72 яшь, прививка ясатмаган, йогыш эләкмәс дип ышанган. Хәзер өенә кайтырга әзерләнә. Госпитальдәге бөтен авыртуны тизрәк онытырга тели. Я даже удивился. Я никогда не был сентиментальным, а тут стал. Просто детей жалко, детей. Ковид йогышы бик хәтәр, тиз тарала. Кайчагында табиблар күп генә тырышсалар да, гомерләрне коткарып кала алмыйлар. Һәр кем үз сәламәтлегенә игътибарлырак булсын, дистанцияны сакласын, барлык саклык чараларында үтәсен иде дип телиләр табиблар. Фарис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.